Сәхнәдә үз-үзеңне ничек тотарга, чыгыш уңышлы булсын өчен нишләргә кирәк? Бүген без сезнең белән шушы сорауга җавап табарбыз. Минем исемем Айсылу Лерон, ә бу минем кызым Фәридә. Исәнмесез? Исәнмесез. Иң беренче алтын кагыйдә ул да булса, ничек уйлыйсың, нәрсә? Елмаерга. Әйе, дөрес, ул да булса елмаю. Елмаегыз, чын күңелдән елмаегыз. Бу инде уңышка бер адым дигән сүз. Икенчедән нишләргә? Әлбәттә чыгышка әзерләнергә кирәк, кием салымны барлап. Сәхнә ул сәхнә киемен таләп итә. Безнең гадәти көндәлек киемнәр мондай сәхнә өчен ярамый, шулай бит? Бәйрәмчә киемебезне әзерләдек, прическабызны уйладык, аяк киемне сарадык һәм менә инде без чыгышка әзер. Сәхнәгә чыкканда балкып чыгыгыз, елмаеп чыгыгыз, аудиторияны күз белән йөртеп чыгыгыз. Шул рәвешле сез аларны сәламлыйсыз. Һәм менә инде хәзер сез я җыр җырлыйсызмы, шигырь бәлки сөйлисездер, бәлки сез концерт алып барасыздыр. Монда инде сезнең чыгышыгыз башлана. Ничек итеп шигырь сөйләргә? Сезнең сөйләмегез анык, ачык һәм аңлаешлы булырга тиеш. Ашыкмыйча, тиешле урында паузалар куеп, интонация белән, тиешле урында шулай басымында куярга онытмагыз, дуслар. Елмаеп, көчле тавыш белән, ләкин кычкырмыйча, көчәнмичә, матур итеп шигырегезне сөйләргә тырышыгыз. Сезнең бу шигырегезне хәтта иң арткы рәттәге тамашачы да ишетергә тиеш. Сөйләп бетергәннән соң шигырьне нишлибез? Баш иеп, матур гына сәхнә артына кереп китәбез. Тагын бер мөһим моментны истән чыгармыйк. Сөйләгәндә безгә ярдәмгә шулай ук куллар да килә бит әле. Жестикуляция дип әйтәбез. Һәм мимика йөздәге. Сөйләгәндә алар да безгә бик ярдәм итә. Шуңа күрә куллар булай гына катып торырга тиеш түгел. Яисә булай итеп без кулларны кайвакыт сөйләгәндә торабыз. Алай бер дә матур булмаячак. Кулларны да без сөйләгәндә эшкә җыйдык. Алар безгә безнең фикеребезне җиткерергә, тагы да аныграк итәргә ярдәм итәчәк. Ә менә моны дөрес итеп куллану өчен нишләргә кирәк? Фәридә, ничек уйлыйсың? Алдан мәсәлән, өйдә көзге кашында репетиция ясарга була. Бастыгыз, үз-үзегезгә карадыгыз һәм инде куллар белән бергә, мимикагыз белән бергә әйтергә теләгән фикерегезне яисә шигырегезне сөйләп карыйсыз. Ә тагын бер усул, ул да булса, видеога яздырып карарга була үзегезнең чыгышыгызны. Карыйсыз видеодан һәм инде бөтен кимчелекләр дә сезгә күренәчәк. Менә шушы гади кагыйдәләрне истә тотсагыз, сезнең чыгышыгыз һичшиксез шәп узачак. Ә хәзер без барыбыз да белгән шигырьне сөйләп карарбыз, дөресрәге Фәридә сөйләп, Әминә шигырен, сез дә шушы шигырьне инде бөтен кагыйдәләрне истә тотып сөйләп карарсыз. Ярыймы, дуслар? Ә хәзер сезне Фәридәгә бирәбез. Әминә елый кереп, туган суга төште. Шу Әминә елама, туп атлый ул елгада.